халыкларга, ул халыкларга әзрәк җиңеләйтә тормышны. Мин шулай дип уйлыйм. Аннан соң пенсионерларга пенсияны күбәйтә. Тагын нәрсәләр итемиде. Шуны әйтәсем килә. Җир бирсение халыкка әзрәк кенә. Менә буш ята бит, әрәм булып әйме, шул җирне бирсә, ул вакытта кешеләр әйберләр утыртырлар, файда булар ия, әрәм яткан җирләрне. Аннан соң динне күтәрде, ул да бик каты, яхшы динне күтәрүе. Мөселманнарга ирек бирде динне алып барырга. Тагын нәрсә әйтим инде, берләштерә халыкларны, анысы яхшы. Менә бу Крымны да үзебезгә кире алу бик, мин аңа бик мин шатмын балам. Минең өчен Путин ул беренчедән зур ишем. Ни өчен әйткәндә, менә хәтта менә әлеге вакытта гастрольләр булганда ла минең бөтә футболкалар, киемнәрдә Путин сурәте белән, һәм инде ни өчен Путин әйткәндә ул конкретный мужик дип әйткәндә була. Чөнки ул чынлап та Рәсәйне бик нык күтәрде, һәм инде күтәрә. Мине хәтта өйдә лә телевизор гилдә токатылган, һәм инде анда гилдә Россия 2, гилдә Путин. Һәм инде яңалыклар гына тыңлайбыз. Һәм әлеге вакытта Рәсәйдә генә түгел, бөтә илдә лә ул лидер. Эшләргә тырыша инде ул. Без инде шул бүтән башкасын нитә алмыйбыз. Шул инде ышанычлы кеше ул. Ышанычлы кеше, нигә түгел. Инде килеп ниләр биреп китә безнең өчен. Нәрсә дип әйтим, ярдәм итәргә дә нитә инде ул. Аны төпләп нитеп белеп булмый инде. Үзебезнекен дә әйтә алмыйбыз. Мәскәүнекен түгел. Путин ул безнең әйткәндә, турган әйткән чагында бик яхшы президент. И мин телим аның тагын үз урында калсын. Ачулай. Бик күп эшләр эшли. Иртәдән карасаң телевизорны, бер илдә, биттән соң икенче илдә, бөтен глобальный вопросларны бөтенсендә вакытында решать итеп бик ярдәм итә. Шуның тормышы яхшыга елдан-ел күп эшләнә. Яшьләр өчен дә конференциялар уздырып, аларга направление бирә, яңа технологиялар өйрәтә. Хоть Приморский крайда, хоть Крымнан бөтен җирдә өлгереп әйбәт эшләр үтәтеп безгә ярдәм итә. Путинны хөрмәт итәбез. Путин моны шундый матур тормышта яшәткәнгә хөрмәт итәбез. Пенсияләрне вакытына бирә, зарплаталарны бирергә тырыша. Тынычлыкта яшәйбез, субханалла моны. Бөтен условиялар җитәрлек. Вот шулай. Рәхмәт.